Күктау авылында туып, Яркәйдә гомер кичерүче, кадерле тормыш иптәше, әтиебез Нурлы Гаяна Фларис Тимермалих улы 55 яшьлек матур юбилей белән чын күңелдән котлыйбыз. Кешене бәхет тудырмый, бәхетне кеше ясый, дип әйтеп була аның турында. Әфган сугышыннан исән кайтып, Башкорт дәүләт университетының тарих факультетын тамамлаганнан соң, бик озак еллар Илеш районының эчке эшләр бүлегендә эшли. Аннан хаклы ялга чыкканнан соң, ул Этей мәктәбендә физкультура дәресләрен алып бара. Безнең кадерлебез иҗтимагый эштә дә актив. Илеш районының хәрби туганлык оешмасының җитәкчесе ул. Кайда гына эшләсә дә, нинди генә вазифалар үтәсә дә, ярдәмчел, намуслы, кешелекле булганы өчен эшендә зур хөрмәткә лаек булды. Бергәләп тормыш сукмагыннан атлавыбызга да 31 ел үтеп киткән. Инде киленде, кияүле дә булдык. Яныбызда төпчегебез дә үсеп килә. Шушы еллар дәвамында бер-беребезгә терәк булып, кирәк булып, матур яшәдек. Газиз кешебез, син барыбызның да ныклы терәге, яклаучысы һәм саклаучысы. Мәрхәмәтле йөрәгең, без дип üzülеп торуың өчен мең рәхмәт сиңа. Сине туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур, ихлас теләкләребезне юллыйбыз. Кадерлебез, сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер елларында бергә тормыш юлларын иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын. Киләчәктә дә балаларның, туганнарыңның, күршеләрнең шәфкатьлелеген, мәрхәмәтлелеген, игътибарын, ихтирамын тоеп, тыныч тормышта гомер итүеңне телибез. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәше Флорида, улың Рәмис, киленең Азалия, кызың Регина, кияүң Илмир, кызың Аиша. Хөрмәтле юбилярыбыз Фларис Тимермалих улы, без дә сезне матур гомер бәйрәмегез белән котлыйбыз. Кешеләргә күрсәткән игелекләрегез, изгелекләрегез үзегезгә меңе белән әйләнеп кайтсын. Ныклы саулык, гаилә иминлеге, балалар бәхете һәм кадер-хөрмәте сезне гомер буе озата барсын. Якыннарыгыз сөйләгән иң матур җырларның берсе сезнең бәйрәмгә тагы да ям өстенә ям өстәсен. Саклағанда син, ойыннарыңда сөйініп яши. Бу бәхетләрең булсын гомергә,